Мобилизация дулкынына элеге турында повестканы Илназга үйіне келіп тапшыралар. Бу вакытта аның туган як агрофирмасында сох хезмәтендә эшләгән чагы була. Махсус хәрби операциядә Илназ пулеметчы булып хезмәт итә. Яу кырыннан бик күп яралыларны, үлгән солдатларны алып чыгарга туры килгән үзенә. Йөрәк әрни. Бу кан кыйгыш вакыйгаларга тизрәк нокта куелсын иде ди Илназ. Мин анда пулеметчик вазифасын үтим. Авыр инде, штормнарда йөрибез. Китәсе дә килә, китәсе дә килми. Бу мәхшәрәләр тиз генә бетеп, исән-сау әйләнеп кайтырга ясым бар безгә. 2 ел эчендә Илназ 4 тапкыр кыска вакытлы юлга кайтып киткән булган. Монысында егетне каты яралану сәбәпле юлга кайтарганнар. Штурм вакытында контузия алып, сәламәтлегенә зыян килгән. Зур һәм авыр плите астында калып, аларның төркемендәге шактый солдатлар вафат була. Әниләрнең хәлен инде балалары, сугышта катнашкан кешеләр үзләре аңлый торганнардыр дип беләм. Күп кеше инде безнең хәлне аңлый, белә, һәр вакыт сораштырып, ярдәм итеп торалар. Бүгенге көндә инде минем улым җәрәхәтләнү алып, госпитальдә ятып өйгә кайтты. Ул өйдә чагында инде минем җаным тыныч. Без инде бергәләп яшибез. Аның саулыгын көтәбез. Мин абыйымны нык сагындым, аның батыр булуы белән мин нык горур, аны исән-имин кайтуын телим. Күрсәткән батырлыгы өчен Илназ Гыйздуллин махсус хәрби операциядә катнашучы һәм батырлыгы өчен медальләре белән бүләкләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.